Қайырлы кеш, эфирда Татарстан хабарларының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал эшли. Күннің төп оқиғасы бүгін Республика рейсі Дәулет Советына еллық юламасын жеткірді. Тонтана көп еллардан келген ғадет бойынша Солих Сайдашев есіміндегі зор концертлар залында узды. Рөстәм Миннеханов республиканың хәзерге үсешенә бәя бирде. Нәтиже ясады. Яңа бурыч максатларны билгеләде. Рейсның чыгышы 1 сәгатьтә 10 минут дәвам итте. Бу элеккеге еллардагы кебек үк вакыт, әмма быел юламаның 4тән 1 өлеше махсус хәрби операция һәм аның белән бәйле вазгыять турында иде. Залга быел СВОда катнашучылар һәм нәселләре белән хәрби өлкәдә эшләүче кешеләр күп чакырылды. Шулай ук җыелган кунаклар, укытучылар, тырыш укучылар авыл хезмәтчәннәренә алкышларын жәлләмәделәр. Юламаның асылы һәм төп фикерләре киләсе материалда. Казан үзәге иртәнге 9. Юллама башланырга нәкъ 1 сәгать вакыт бар. Чакырылган кунаклар БКЗга агыла. Вакыйганың әһәмиятен исәпкә алып, күбесе җитди костюмнардан. Иратлар зәңгәр көрән төсләргә өстенлек бирсә, туташ ханымнар арасында милли киемне сайлаучылар бар иде. Әйтик, мәдәният министры Ирада Аюпова белән Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова шулай аерылып тордылар. Сәгать 10 тулганда барысы да залга киреп бетте һәм Рөстәм Миннехановны каршы алдылар. Сәхнә түрендә дәүләт символлары урын алган, алар вакыйгага җитдилектә, тантаналыкта өсти. Рөстәм Миннеханов чыгышын республиканың хәзерге хәленә бәя бирүдән башлады. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Татарстан Республикасы үзенең тотрыклы үсешен дәвам итә. Аның нигезендә иҗтимагый сәяси ныклык, милләтара, конфессияара тынычлык һәм гражданлык татулыгы. Бу безнең төп байлыгыбыз. Безнең ил зур сынауга дучар ителде һәм алар тормышның барлык өлкәләрендә чагылыш таба. Владимир Путин сайлаган курс Россиянең хәрби мөмкинлекләрен арттыра, икътисадның тотрыклылыгын саклый диде ул. Чыгышның зур бер өлеше махсус хәрби операция, анда катнашучылар, аларның гаиләләре республика күрсәткән ярдәм турында иде. Ел ярымда 4000 тоннадан артык гуманитар ярдәм узатылган. Бүген залда СВОда катнашучылар бар иде. Рөстәм Миннеханов аларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Зал басып кул чапты. Ватанпәрвәрлек тәрбияләү, тарихи хакыйкатьне саклау кирәк, ди Рөстәм Миннеханов. Республика хөкүмәте һәм Казан мэриясенә Җиңү паркында СВОга багышланган мемориаль зона булдырырга кушты. 2025 елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы юбилейга әзерлекне башларга кирәк, ди рәис. Киләсе елның язында Россия президентын сайлау узачак, күзен Дәүләт Советы депутатлары өчен тавыш бирәсе була. 2024 елда Казан кабат зур халыкара чараларын да уздырачак. Республика Татарстан продолжает развитие международного сотрудничества с зарубежными партнерами, отстаивая традиционные духовные ценности и историко-культурное наследие и построение справедливого миропорядка. Один из приоритетов, определенных главой нашего государства, развитие взаимовыгодного сотрудничества с исламским миром. Президентом страны подписан указ о проведении в 2024 году в Казани саммита глав государств БРИКС и БРИКС+, с участием более 20 лидеров стран. Для нас это не только большая честь, но и серьезная ответственность. В рамках саммита пройдет большое количество мероприятий, в том числе мультиспортивные игры БРИКС. Нам предстоит большая работа, в том числе по обеспечению безопасности, по подготовке сферы гостеприимства. Икътисад, сәнәгать, машина төзелеше, авыл хуҗалыгы үсеш өчен һәр тармакның тотрыклы эшләүе кирәк. Рөстәм Миннеханов зур предприятиеләрнең эшчәнлегенә бәя бирде, яңа максатлар куйды. Учитывая важное значение нефтегазохимической отрасли, где сегодня формируется порядка 60% объема произведенной в республике продукции в условиях геополитических изменений, правительству совместно с Татнефтехиминвест холдингом нашими предприятиями необходимо разработать и принять новую программу развития отрасли на период 2025-2030 годов. Алда торган бурычларны хәл итүдә фән һәм инновацияләрнең әһәмияте зур. Моны күздә тотып, Рөстәм Миннеханов 2024-не фәнни-технологик үсеш елы дип игълан итте. Понимая важность роли науки и инноваций в реализации стоящих перед нами задач, в рамках десятилетия науки и технологий в Российской Федерации, 300-летия российской науки, следующий год Республики Татарстан объявляю годом научно-технологического развития.
Разработки наших ученых не должны оставаться в лабораториях. На их основе нужно создавать новые производства. Иqtisat үсеше өчен әзерлекле белгечләр кирәк. Эшне мәктәптән башлау зарур, ди Рөстәм Миңнеханов. Соңгы елларда математика, физика, химия буенча БДИ тапшыручылар кимегән. Гомумән шартлар тигез булуга карамастан, имтихан нәтиҗәләре республика күрсәткечләреннән түбән районнар бар. Тукай, Ютазыда имтиханны 100 баллга бер укучы да тапшырмаган. Мондый хәл булырга тиеш түгел, ди республика рәисе һәм милли мәгариф темасын күтәрә. Милли мәгариф системасы һәрчак безнең игътибар үзәгендә. Татар телене өйрәнү һәм туган телләрдә укыту өчен шартлар бар. Кадрлар әзерләү буенча эш алып барыла. Адамнар мәктәпләре шелтәре уңышлы эшли. Алар милли мәгариф ресурс методик үзәге. Митимир Шәриф улы, сезгә бу идеяне тәкъдим итүегез һәм әлеге теманы үстерүдә шәхси катнашуы өчен бик зур рәхмәт. Аплодисмен Митимир Шәриф. Татар теле һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тел мөхитен салуга зур өлеш кертә. Хакимият органнары иҗтимагый оешмалар белән 100-гә якын уртак проект булдырдылар. Әлеге чаралар татар телен генә түгел, республикада яшәүче башка милләт телләрен, рус, чуаш, удмурт, мари, мордва телен үз эченә ала. Бу эш милли мәгариф һәм мәдәният өлкәсе өчен олы әһәмияткә ия. Аны әйдәп бару өчен Марат Гатыйф улы Әхметовка рәхмәтемне белдерәм. Марат, сезгә рәхмәт. Рөстәм Миңнеханов халыкның тормышында турыдан-туры чагылыш тапкан торак транспорт, инженерлык һәм социаль инфраструктура проектларына зур әһәмият бирде. Быел декабрендә М12 трассасы ачылачак, Түбән Кама һәм Чаллы шәһәрләрен урап уза торган М7 трассасы төзелә. Задача на 2024 год, это больше к нам относится. Там вот наши федералы очень хорошо работают. Марат Шакиржанович нас поддерживает. Здесь тоже поддерживает. Это строительство дорога Алексей Сальметис. Киләсе елда Казан аэропортында яңа терминал төзи башлыйлар. Татнефть ярдәме белән бүген ЮВТ аэрокомпаниясе Татарстан аэропортларыннан 40 маршрут буенча аша. Киләчәктә алар Казан авиация заводында җыелган 4 Ту-214 самолеты алачак. Җәмәгать транспорты да яңартыла. Тиздән 400-дән артык яңа транспорт кайтачак. Бу техниканың 4-тән 1 өлешен яңарту мөмкинлеге бирә. Торак коммуналь хуҗалык тармагы да игътибар сорый. Инженер шелтәрләренең 30%-тан артыгын алмаштырасы бар. По-прежнему остаются вопросы к управляющим компаниям, к их техническому оснащению и кадровому составу. Остро стоит вопрос повышения безопасности обслуживания внутридомового и газового оборудования и систем вентиляции. Бергә булганда бу максатларга ирешеп була, моңа шик юк, ди Рөстәм Миңнеханов. Безнең кешебез тырыш булуда, талантлы кешеләребездә, өлкәннәрне хөрмәт итүдә, туган илгә булган мәхәббәттә, гаилә кыйммәтләрен һәм мәдәни традицияләрне саклауда. Нәтиҗәләр барланды, алардан чыгып бурычлар да билгеләнде. Рөстәм Миңнехановның чыгышы 1 сәгатьтә 10 минут барды һәм ул киләсе елга төп үсеш юнәлеше булып тора. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Юлламада әйтелгәнчә 2024 ел Татарстанда фәнни технологик үсеш елы булачак. Бу турыдагы указга республика рәисе чыгышын тәмамлагач кул куйды. Хәзер министрлар кабинеты 1 ай эчендә оештыру комитетын төзергә тиеш. 3 ай дәвамында уздырылачак чаралар планын расларга кирәк. Федераль һәм республика хакимияте органнарына, шулай ук иҗтимагый оешмаларга бу эштә актив катнашырга тәкъдим ителә. Өстенлекле юнәлешләр республика программасында чагылыш таба. Аны гамәлгә ашыру өчен Фәннәр академиясе җаваплы булачак. Центровой, так скажем, посыл и федеральных органов власти, и Владимира Владимировича. Хәзер Владимир Путин да федераль оешмаларда фәнни технологик үсешне көчәйтү бурычын куя. Моңарча чит илләрдән алганны үзебездә җитештерү, алга карап эш итү, технологиялар буенча мөстәкыйльлеккә ирешү. Шуңа күрә мин башка карарны көтмәгәндә идем. Безгә эшлисе генә кала. Юллама республикада яшәүче һәр кешегә кагылырлык булды. Тормыш дәрәҗәсен күтәрүгә зур игътибар бирелде. Милли мөхит булдыру өчен бурычлар куела. Юллама тәмамлангач, без аралашкан белгечләр шундый фикерләре белән уртаклашты. Аларның кайберләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Ул юлламаны вакыйга итеп кабул итәргә тиеш. Инде һәрберебез әлбәттә менә теге үзебез кичергән язмыштан чыгып,
хезмәт вазифабызга бәйле рәвештә үзебезгә бурычлар эзлибез. Һәм ул ничектер үз хезмәт вазифаңа, язмышыңа тагын да җаваплылар әйтергә тиеш. Бигрәк тә менә анда катнашкан контингент җитәкчеләрне. Бу юллама ул һәр кешенең республикада яшәгән кешегә кагыла. Кайсы эштә эшләмәсәләр дә, кайсы өлкәдә булмаса да, барыбер ул юлламаны барыбызга да үтәргә кирәк. Бүген инде монда бөтенләй бердәген безнең рәисебез Капшитер Багнатты, безне кичәдә җыеп аңлаттылар. Федеральный бюджеттан каралган акчаларны барысында кайтарга тырышырга, бөтен программалар эшләтергә. Бүген төп максатыбыз без күрәбез ул социаль сәясәттә, ул беренчедән кешенең хокукларын яклау һәм без күрәбез бөтен эшләгән республикабызда программалар, этик ремонтлау программалар, хастаханәләрне ремонтлау, яңа мәктәпләрне төзү, аларның бөтенесенең дә төп максаты кешенең сыйфатын, тормыш сыйфатын күтәрү. Дөрес әйтергә кирәк, кешенең тормышын яхшырту һәм эш урыннарын булдыру өстендә ел саен дәүләтебез моның өстендә бик зур эшләр эшли. Һәм инде бөтен программаларыбыз дәвам итүе ул бик зур әйбер. Яшьләр белән күбрәк эшләргә, балалар белән күбрәк эшләргә, мәктәпләрдә бөтен җирдә булырга тиеш. Ул милли мөхит төзү өчен иң зур җаваплылык. Бик күп игътибар минемчә яшьләр сәясәтенә карата бирелде бу юлламада. Яшьләрне тәрбияләүдә, тиешле шартлар булдыруда, инфраструктура ягыннан да. Массакүләм чаралар турында сүз барды. Чинапталарның эшләренең мәгънәсе бик катылана, чөнки информацион сугыш бара. Ул чиракта инде халыкка вакытында аңлаешлы, дөрес булган информацияны җиткерү ул бик мөһим бүгенгә. Бер нәрсәне дә күз уңыннан читтә калдырмады. Шуңа күрә әлбәттә уңышлар да күп, проблемалар да бар. Монда инде иң мөһиме үзгәнешкә салават дип, йомгак ясап, киләчәккә дөрес юллар эзләп. Бүген Дәүләт Советында көзге сессия ачылды. Бу җәйге ялдан соң депутатларның беренче очрашулары, шуңа карыйсы мәсьәләләр шактый күп җыелган һәм алар асылда республиканың социаль-икътисади юнәлешләрен колачлый. Җинесен алыштыручыларга уллыкка балаларны бирүне тыю, мәгариф өлкәсендә кадрлар кытлыгы, 5 көнлек укуга күчү-күчмә мәсьәләләре. Уважаемые коллеги, Депутатлар эшне электр транспорты булган кешеләрне транспорт салымыннан азат итүдән башлады. Ул киләсе елдан башлап 5 елга мәлдә булачак. Салым түләүнең патент системасын гадиләштерелгән формасын кулланучыларга, технопаркларда этилен җитештерүче резидентларга, шулай ук IT компанияләр өчен дә салым ташламалары расланды. Аннары гаилә кодексына үзгәреш кертеләр. Әгәр ир-ат яки хатын-кыз җинесен алыштыра икән, аларга уллыкка һәм тәрбиягә бала бирү тыела. Думаю, в целом мы его поддерживаем и одобряем. Думаю, что наши избиратели тоже поддержат. Бүгенге утырышта Дәүләт Советы депутатлары студентлар өчен лагерьләрнең искергәнлеген әйтте. Татарстанда 9 вуз карамагында булган 12 лагерьгә ремонт кирәк. Алар барысы да федераль үзәк балансында. Шуңа депутатлар акча сорап Россиянең фән һәм югары белем министры Валерий Фальковка мөрәҗәгать кабул итте. Фәрит Мөхәммәтшин залда утырган Дума депутатларына андый мөрәҗәгатьләрне контрольдә тотарга куша. Мы плохо работаем со своими законодательными актами в Федеральное собрание Российской Федерации. На днях я собирал депутатов Государственной Думы, сенаторов от Татарстана, и очень серьезно поговорили на эту тему. Из 21 за 6-й созыв законодательных инициатив, которые мы направили в федеральный центр, у нас рассмотрено 6. Парламентта кызу бәхәс уяткан тема мәгариф өлкәсе. Министр Илсур Хадиуллин казанышлар турында чыгыш ясагач, депутатлар аннан проблемалы мәсьәләләр турында сорады. Бүген Татарстан рәисе юлламасында кузгатылган тема БДИның түбән балга бирү сәбәпләре белән кызыксындылар. Причина отставания целых районов, тем более особенно был когда назван Тукайский, который окружает. В тех районах, которые сегодня были названы, там немножко есть отставание. Значит, мы новые технологии педагогические, подготовка кадров, оснащение кадрами, повышение квалификации данных кадров по этим предметам в этом учебном году мы эти проекты, программы обязательно реализуем. В этом заключается суть, скажем, не получения аттестатов или недостижения результатов среднереспубликанского уровня. Укытучылар җитмәү, яшь мөгаллимнәрнең хезмәт хакы түбән булуына ничек хәл итәчәкләрен сораштылар. Каким образом сможете привлечь учителей
Когда молодые преподаватели приходят, получают 18,5 тысяч и 2,5 тысячи как молодой специалист. 5 тысяч, если классный руководитель рублей получает еще надбавку, итого получает с учетом заведования кабинетами, классное руководство, другие надбавки, баллы там 55 баллов, набирается 24-25 тысяч. Бүген 425 укытучы җитми диде министр. Шулай да фәннәр укытылмаган мәктәпләр юк диде. Вузларның өлкән сыйныф укучыларын мәктәпләргә җәлеп иткәннәр. Ерак районнарга укытучылар, табиблар, спортчылар кайтсын өчен торак программалары кирәк ди депутатлар. Не слышно ни одного министра, чтобы вы этими вопросами занимались. Мы ходим, пишем письма, главы пишут. Вместе с депутатами Государственного совета давайте разработаем программу, тогда мы поддержим. Депутатлар татар теленә тәрҗемә ителгән дәреслекләрне федераль исемлеккә кертү буенча экспертизаларның озакка сузылуын әйтә. Я, конечно, понимаю, что я не доживу до того счастливого момента, когда школы, национальные школы в республике будут полностью обеспечены комплектами учебников. Но ведь мы не успели еще этот комплект сделать. Вы знаете, что к 2024 году будут вводиться новые учебники истории 5-9 класс. То есть этот процесс бесконечный, и как мы успеем опять, нам надо будет опять заново сертифицировать учебники истории. Я так понял? Правильно? Да. Бүгенге утырышта 5 көн генә уку мәсьәләсендә күтәрделәр. Моны мәктәпләр үзләре хәл итә диде министр. Шимбә укымый башласак, башка көннәрдә булай да күп булган дәресләр тагын да артачак ди ул. Нагрузка очень большая на детей. Если переходим на пятидневку, сохранением нагрузки, 6-дневной нагрузки, так и поступает в некоторые школы, это неправильно, тогда у нас каждый день ребенку приходится заниматься по 6-7 уроков. Дети очень устают, надо думать о здоровье своих детей. Утырышлар залында Татарстандагы матди булмаган байлык турында доклад сөйләделәр, дәүләт советы файысында күргәзмә эшләде. Монда Татарстанда яшәүче халыкларның милли киемнәре, бизәкләре, кул эшләре күрсәтелгән. Шулай ук Татарстан картасының чигелгән варианты да эленгән иде. Монда һәр районның үзенчәлекләре төрле төсләр белән бирелә. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан рәисе бүген Үзбәкстанның Чирчик шәһәре хакиме Даврон Хидоятов белән очрашты. Узган ел Чирчик каласында химия индустриаль технопаркы ачылды. Ул Татарстанның Химград оешмасы һәм Үзбәкстан партнерларының уртак проекты. Бүген Рөстәм Миннеханов һәм Даврон Хидоятов киләчәктә үзара хезмәттәшлекне үстерү турында фикер алыштылар. Үзбәкстан вәкиле Иннополис һәм Алабуга икътисади зоналарына бара, берничә предприятие эшчәнлеге белән дә якыннан таныша. Бүген Татарстан рәисе Мәскәүнең Сеченов исемендәге медицина университеты ректоры Петр Глыбочка белән очрашты. Рөстәм Миннеханов аңа ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Аннары алар республиканың сәламәтлек саклау өлкәсе белән әлеге вуз арасындагы хезмәттәшлек хакында фикер алыша. Мәскәү университеты делегациясе Казанга урологларның Россия җәмгыяте конгрессында катнашыр өчен килгән, җыен башкалада 3 көн дәвам итәчәк. Бүген Татарстан рәисе Россиянең Патрис Лумбумба исемендәге Халыклар дуслыгы университеты президенты Владимир Филиппов белән дә очрашты. РУДН президенты хәбәр иткәнчә, бүген университет белән КФУ арасында килешү төзелгән, документ белем бирү буенча уртак программа һәм методикалар эшләү ике вуз өчен дә мөһим фәнни проектларны тормышка ашыруны күздә тота. Владимир Филиппов Казанга сәфәре барышында Россиядә белем алучы чит ил студентлары съездында да катнаша. Рөстәм Миннеханов Бердәм Россиянең Генераль президиумы һәм Югары Советы бюросының онлайн узган уртак утырышында катнашты. Бердәм тавыш бирү көне нәтиҗәләре хакында фикер алыштылар. Киңәшмәдә Фәрит Мөхәммәшин дә катнашты. Генераль Совет секретаре Андрей Турча хәбәр иткәнчә, илдә 32 мең депутат сайлана. Барлык мандатларның 78% Бердәм Россиядә. Партиянең Югары Советы рәисе Борис Грызлов төбәк программаларын тормышка ашыру өчен бөтен мөмкинлекне кулланырга кирәклеген белдерде. Махсус операция зонасындагыларга ярдәм, гуманитар булышлык та өстенлекле юнәлеш булып кала. Лоиш районында Кама диңгезе белән Сәмрух кино шәһәрчеге арасына велосипед юлы салачаклар. Зөлейха күзләрен ача фильмы төшерелгән җирләрне тагын ничек җанландырырга җыеналар. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Тотар сәнгаты үшін зур юғалту бүгін 84 яшында тонылған жыршы Татарстанның халық артисты Флюра Сулейманова вафат болды. Шыны мәгнәсінде халық мәхәбәтін яулаған жыршы аның мұңлы тавышында ауыр балашақ ашысы шағыла түслі еді. Флюра Сулейманова Кама Томаға районының Иске Барыш авылында туған, әтисе фронтқа кетіп хәләк була, ұзақта үтмей әнисе үпкә ялқын сынуынан үлә. Шулай итеп, 5 бала ятим қалалар. Флюра Сулеймановаға ул вакытта нибары 4 яш булган. Казанга күчкәч, 16 яшьлек кыз киез итек фабрикасында эшли башлый, әмма күңеле сәнгатькә тартыла. Горки исемендәге клубка йөреп, Сара Садыковадан җыр дәресләре ала. Нәкъ менә бөек татар композиторы Флюра апаның сәләтен күреп, аңа профессиональ сәхнәгә юл ачады инде. 60 елдан артык иҗат дәверендә Флюра Сулейманованың бихисап җырлары тупланган, әмма халык күңеленә үтеп кереп, иң зур танылу алганы әниемә дигәне. Әниләргә булган ярату, наз, олы хөрмәт хисе анда бөтенесе дә чагыла. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Күренекле җырчы Флюра Сулейманова белән хушлашу мәрәсиме иртәгә 15 сентябрь көндезге сәгать 1 ортада Казанның Мәрҗани мәчетендә узачак. Җәмәгать транспортында Акбарс банкының Татарстанда яшәүче картасы белән түләгән очракта 15 сум ташлама алырга була. 1 сентябрьдән шундый акция башланды. Аның өстенлекләре турында киләсе материалда. Татарстанда яшәүче картасын кулланучылар отышлы мөмкинлекләрдән файдалана ала. Аның буенча торак коммуналь хезмәтләрне түләгәнгә 10% кэшбэк килә. Шулай ук җәмәгать транспортында әлеге карта белән исәп-хисап ясаганда 2 төрле ташлама алырга була. Беренчесе карта белән түләгән очракта 5 сум кире кайтарыла. Ә Мирпэй яки Samsung Pay кушымтасын урнаштырып, телефон белән исәп ясаганда Мир түләү системасы аша бәя 10 сумга кими. Акция ел ахырына кадәр гамәлдә. Небольшая, но приятная экономия. Бу гаилә бюджетын артык сарыф итмәү өчен зур мөмкинлек. Җәмәгать транспортында йөргәндә дә, торак коммуналь хезмәтләрне түләгәндә дә отышлы. Карта ярдәмендә Забота социаль хезмәтеннән кулланырга була. Татарстанда яшәүче картасы кушымтасы аша субсидияләрне алу уңайлы. Карты жителей Республики Татарстан. Татарстанда яшәүче картасында күп төрле файдалы хезмәтләрне берләштердек. Татарстанлылар оннан көн дә файдалана. Картаны банкка килеп, сайт яки мобиль кушымта аша ясатырга була. Картага хезмәт күрсәтү бушлай, шулай ук картаңнан 150 мең сумга кадәр акчаңны терминал аша комиссияләрсез алып була. 45%-ка кадәр кэшбэк та гамәлдә. Инзилә Хусаинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда укучылар һәм студентлар өчен оештырылган хакатон тәмамланды. Ул яшь дизайнер һәм уйлап табучыларның командаларга бүленеп, ниндидер белем үтәве бу юлы IT проектлар ясадылар. Хакатон Казан Digital Week халыкара форумы кысаларында узганда Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород кебек шәһәрләрдән 70тән артык кеше катнашты. Алар виртуаль уеннар, мобиль кушымталар уйлап чыгарган, дөньядагы арт объектларына махсус программаларга керткәннәр. Иң яхшы проект авторларына бүләкләрне бүген Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов тапшырды. Хакатонның максаты цифрлы сервислар эшли ала торган сәләтле яшьләрне ачыклау. Эту работу будем продолжать. Сейчас вы знаете, завтра начинается уже 6-й хакатон. Бу эш тукталмаячак. Алда 6-нчы хакатон була. Укучылар һәм студентлар белән бергәләп эшлибез. Инвесторларны чакырып, проектларны аларга тәкъдим итәчәкбез. Пәнҗешәмбе көнне шундый вакыйгалар белән истә калыр. Хәзер рекламадан соң Рәүф Шакиров сезне һава торышы турындагы мәгълүмат белән таныштырыр. Сау булыгыз. Исәнмесез, студияда Рәүф Шакиров. Татарстанда һава торышы атна буе үзгәрешсез кала. Синоптиклар сүзләренчә, хәзер республикада яшь әбиләр чуагы дәвам итә. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияларын һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, киләсе тәүлектә барлык районнарда диярлек коры һәм җылы булачак. Байлар сабасы, Кукмара һәм Яшел Үзәндә алмашынучан болытлы була. Явым төшемсез. Төнлә температура 8 градус, көндез 22 градус җылы. Апас, Кама тамагы һәм Кайбышта аз болытлы. Төнлә 10, көндез 22 градус җылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Мамадышта шундый ук фараз. Айзучан болытлы. Яңгыр көтелми. Төнлә 9, көндез 22 градус җылы. Түбән Кама, Яршаллы һәм Минзәләдә шундый ук күренеш. Алмашынучан болытлы. Яңгырсыз көн көтелә. Төнлә температура якынча 10 градус. Көндез 22 градус җылы. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә көндез һава торышы 21-22 градуска кадәр җылыначак. Төнлә 10 градуска кадәр булачак. Синоптиклар Татарстанның туристик шәһәрләрендә җылы һәм аязучан болытлы көн вәгъдә итә. Монда явым-төшем көтелми. Болгарда көндез 21 градуска кадәр, төнлә 11 градуска кадәр җылы. Зөядә көндез 22 градус, төнлә 8 градус. Алабугада болытлы һәм яңгырсыз була. Көндез һава 22 градуска кадәр җылына, төнлә 9 градус була. Акташ Инвестрой махсуслаштырылган төзелеш компаниясе Урта Кабан күле янәшәсендә Алтын Яр торак комплексын тәкъдим итә. Күл акваториясенә искиткеч күренеш, планировкасы уйланылган фатирлар, ландшафт дизайны белән төзекләндерелгән ишек аллары һәм кабатланмас бизәлештәге иҗтимагый киңлекләр. Сезнең өчен шалтыратыгыз 216 68 68. Как в сказке «Озеро у дома», зеленый сказочный бульвар. Моя мечта — не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Звоните 216 68 68. Алтын-Яр. Казанда киләсе тәүлектә җәйге температуралар күзәтеләчәк. Явым-төшемнәр фаразланмый. Көндез 22 градуска кадәр, төнлә якынча 10 градус җылы була. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул көмеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Көньяк көнчыгыш уртача тизлектә җил. Дымлылык якынча 40%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Студияда Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.